Эъуҙу биллаһи минаш-шайтанир-раджим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Адәм баласы, кеше бу дөньяда бөтен хәбәрләрне дә үзе ишетеп, күреп бетерә алмый. Шуңа күрә дә нәрсәнедер белү өчен, истәмә мәгълүмат алу өчен безгә шушы мәгълүматны кемдер әйтергә, кемдер җиткерергә тиеш. Әгәр дә игътибар итсәк, безнең динебез дә шушы мәгълүмат юлы белән килгән. Ягъни Аллаһы Тәгаләне бит беребез дә күрмәде. Аллаһы Тәгаләдән кемдер безгә хәбәр алып килде. Ул бар, аңа ышаныгыз дип. Мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы безнең тормышыбызның нигезе булып санала ул. Кемнәндер хәбәр алу, кемнәндер ишетү. Мәсәлән, эштә булган вакытта, иртә белән килгәч тә берәрсе шундый сүз башлый. Ишеттегезме? Шундый нәрсә булган. Сез беләсезме? Нишләп бу кешенең соңга калган? Сез күрдегезме соң әле? Теге бит кичә шушындый хәлдә иде. Һәм башка шундый хәбәрләр. Әйе, буларны гайбәт дип атасаң да була, буларны хәбәр дип атасаң да була. Әмма кызганычка каршы соңгы вакытта без шушы сүзләрне кемнән генә чыкса да кабул итәргә өйрәндек. Хәзер бит шундый замана. Нәрсә сөйләсәләр, телевизордан булсын, гәзиттән булсын, кешенең авызыннан булсын, без шуларның бөтенесенә ышанып, түкми-чәчми кемгәдер алып барып биткезәбез. Әмма Аллаһы Тәгалә булай ди. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Фә-ин җаъака бинабаин фасиқун фатабайяну ди. Әгәр дә сезгә берәр хәбәр белән бозык кеше килсә ди, тикшерегез аның хәбәрен ди, башка кешеләргә зыян килмәсен өчен ди. Димәк, мөхтәрәм кардәшләр, бу хәбәрнең килүе генә түгел, кемнән килүе бик мөһим икән. Мәсәлән, әгәр дә коллективта, эшләгән урында бер гайбәтче хатын бар икән, яки гайбәтче ир кеше бар икән, бер туктамый гел шуннан хәбәр килеп тора икән, бу булай иткән, тегеләй иткән дип, аның инде мораль сыйфатларын карарга кирәк. Ул кеше еш алдалыймы? Ул кеше башкаларга яхшылык эшлиме, юкмы? Һәм хәтта ул кеше Аллаһ Тәгаләгә аның мөнәсәбәте ничек? Гынахтан куркамы, юкмы? Әгәр дә ул кешенең мораль сыйфатлары, әхлагы түбән булса, бу кешегә ышанмаска кирәк. Тикшерергә кирәк аның хәбәрен. Без бит аның хәбәрен алып, Алла сакласын, кемгәдер карата, үзебезнең мөнәсәбәтебезне үзгәртергә дә мөмкин без. Кай вакытта начар кешеләрнең сүзе белән гаиләләр таркала хәтта. Киләләр дә әйтәләр, мәсәлән, хатыныңа, синең ирең кичә тегендә иде. Нишләп бирде икән ул анда? Гәрчә ул аны күрсә дә, икенче төрле ракурста сиңа китереп күрсәтә, һәм Алла сакласын, хатының инде начар уйлар уйлап, синең белән бәхәсләшергә, кычкырышырга, ахыр чиктә Алла сакласын, аерылып та китергә мөмкин. Я булмаса, балалар турында да хәтта шулай. Безгә бит килеп әйтәләр, синең балаң фәлән, синең балаң тегән. Бит ул аны көнләшеп тә әйтергә мөмкин. Шуңа күрә баланы ачуланганчы, аны тикшереп тә карасаң була. Менә шуңа күрә Аллаһы Тәгалә, мөхтәрәм кардәшләр, кешеләргә бөтен якка да ышанып йөрмәскә куша. Әмма инде кеше иманлы икән, алдаламый икән, җитди икән, шул ук вакытта тәрбияле икән, әхлаклы, аңа әлбәттә без ышанабыз. Бу очракта ул инде шаһид буларак дип әйтик, я булмаса шушы сүзне әйтүче, иткезүче буларак хәбәрне, ул инде ышанычлы кеше була. Дөресен генә әйткәндә, андый яхшы ышанычлы кешеләр тик тымалдан теләсәң нәрсә сөйләп тә йөрмиләр. Күп сөйләгән кеше, күп хәбәр тараткан кеше, күп гайбәт тараткан кеше, гадәттә ул менә шушы Коръәндә әйтелгән фасиq, бозык дигән сүзгә туры килә. Шуңа күрә андый кешеләрнең сүзләренә ышанмаска кирәк. Аны ишетсәк тә, без иң беренче кире кагырга, тикшергәннән соң гына кабул итәргә тиеш без, мөхтәрәм кардәшләр. Бу тормышта бит һәр барчабыз да ниндидер начар хәбәрләр аркасында, начар мәгълүмат аркасында, ялган сүзләр аркасында зыян күргән кешеләрбез. Үзебез турында, башкалар турында менә шушындый кемнәндер хәбәрләр ишетеп таратканыбыз булды. Хәтта кызганычка каршы, мөхтәрәм кардәшләр, илләр турында да ялган ишеткәннәребез булды. Менә шуңа күрә дә инде акылыбызны әзрәк кушып, җигеп,
сөйләгән хәбәрнең сүзенә генә түгел, ә инде кем ул хәбәрне, кем ул мәгълүматны җиткерә, аның үзенә дә игътибар итәргә кирәк. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.